Хәүеф-хәтәр яки көтелмәгән хәл булса, зурдан кубып сөйлибез. Андый хакта барып җитүдән саклый торган гамәлләр дә бар. Башкалабызның гаилә мәчетендә ышаныч телефоны Бөтен Россия проекты эшли башлады. Бу хакта тулырак Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Узган ел Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан мөфтияте тарафыннан изге аманат бәйгесе узды. Әлеге бәйгедә гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет номинациясе буенча гаилә мәчете грант отты. Шул мөмкинлекне кулланып, 2022 елдан гаилә мәчетендә ышаныч телефоны Бөтен Россия проекты тормышка ашырыла башлады. Бик күп кеше мәчеткә килә, хәзрәт гаиләбездә мәшәкатьләр чыкты, хатын тыңламый, ир тыңламый, балалар бар, таркыларга теләк юк, нишләргә дип, һәм шушы алар белән сөйләшеп, вагазлап, без менә гаилә дәресләрен алып бара идек, башка төрле юлларын эзли идек, ләкин шунарга дучар булдык, кайбер бар шундый әйбер кайсыны, мәсәлән, психолог янына килеп, мулла янына, хәзрәт янына килеп, күзенә карап сөйләп булмый. Һәм хәтта әнигә дә сөйләп булмый. Менә шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән ышаныч телефоны күптәнге мечта дип әйтик, аны булдырырга булдык. Гаилә мәчете каршында Әдәм һәм Хава гаиләне саклау үзәге 6 ел эшләп килә. Әйтүләренчә, әлеге үзәктә атнага 3 гаилә нәтиҗәле киңәш ала. Халкыбызда элек-электән нәсел нәсәбәсен барлап гаилә кыр дигән гыйбарә бар. Гаилә көрү һәм саклап калу үзәгенә дә шундый сораулар белән шалтыраталар. Менә минем улым шулай, кызым шулай иләндерәсе иде, кияүгә бирәсе иде, яки менә бу балалар белән мөнәсәбәт дип инде бит психологларны эзлиләр. Хәзерге психологларның бәяләре бик кыйммәт инде. Мәсәлән, бөтен кеше үзенә моны рөхсәт итәлми. Шуңа күрә инде мәчеткә мөрәҗәгать итәләр. Бүгенге сиккәндә бик күп аерылышулар. Иң беренче чиратта тырышабыз гаиләләрне саклап калырга. Зур шатлык, менә шушы юбилей кысаларында без ышаныч телефоны ачарга булдык. Алла Тәала бәрәкәтен бирсен, халкыбызга, гаиләләрне саклар өчен ярдәм итсен. Аноним ышаныч телефоны кая шалтыратып, кешеләр күңелендә булган авыр мәсьәләләрен күтәрергә, бушатырга ярдәм итә торган телефон, кая теле икән имам белән сөйләшә, теле икән психолог белән сөйләшә, һәм ул гомумән бушлай шалтыратыгыз. 14 февральдән әлеге мәчеттә гаилә дәресләре дип аталган вәгазь сөйләү курслары ачыла. Бүгенге көндә төзелеп килүче мәдрәсә проектын төгәлләп, киләчәктә кризис үзәге турында да уйлыйбыз дип белдерде хәзрәт. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.